Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар. Иң беренче чиратта сезне яңа 2023 ел белән тәбрик итәм. Бу ел һәрберебезгә дә бар тик яхшы хәбәрләр генә алып килсен. Яңа елны ничек башлап җибәрергә соң? Бу хакта музыкаль каймак хит парадында катнашучы җырчылар сөйләп бирер. Сезнең каршыгызда мин, Зөлфәт Зинуров. Без башлыйбыз. Музыкаль каймак хит парадын яхшы яңалык белән башлап җибәрәбез. Ягъни, яңа катнашучыны каршылабыз. Бу атна премьерасын бергәләп карыйк. Хәзер шуны аңлыйм, солкын карашыңны күрәм, арабызда башка беләм. Такси мине алып китәр, күзләремдә яшьләр кибәр, бу сагышка түзә алмыйм, салкын кышка ялгыз атлыйм. Такси алга шаба, еррагая безнең ара. Такси мине алып китәр, күзләремдә яшьләр кибәр, бу сагышка түзә алмыйм, салкын кышка ялгыз атлыйм. Чакырма мине бүтән, соңгы өмет сүнгән күптән, саубуллашып тора алмыйм, яңа таңнарыма атлыйм. Такси мине алып китәр, күзләремдә яшьләр кибәр, бу сагышка түзә алмыйм, салкын кышка ялгыз атлыйм. Такси мине алып китәр, күзләремдә яшьләр кибәр, бу сагышка түзә алмыйм, салкын кышка ялгыз атлыйм. Сез белә идегезме? Гыйнвар аеның беренче 12 көнен ничек үткәрсәң, калган 12 айы да шулай үтәчәк икән. Мәсәлән, 1 гыйнвар көнне күбрәк тышкы кыяфәтеңә игътибар бирергә кирәк. 2 гыйнвар үз-үзеңә яңа копилка яки яңа акча янчыгы бүләк итәргә кушалар. Шулай эшләсәң, ел буена акча синең яныңнан китми икән. 3 гыйнвар көнен якын кешеләреңә багышлау зарур. Алар белән яхшы мөнәсәбәттә булу да синең үсешеңә яхшы йогынты ясый. Ярый, калганын интернет шелтәрендә укып белә аласыз. Без хит парадның киләсе резидентына сүзне бирәбез. Тыңлыйбыз һәм карыйбыз. Яңа ел, яңа юллар,
Шулай безгә килә ул. Шатлыкларың, бәхетләрең белән килсин безгә килсин яңа ел. Яңа ел, яңа ел. Елда шулай безгә килә ул. Шатлыкларың, бәхетләрең белән килсин безгә килсин яңа ел. Музыкаль каймак хит парадын алга таба дәвам итәбез. Һәм җырлы гаилә Рәфина Ганиуллина белән Рәзил Камаловны каршылык. Алар бүген 8нче урынны яулады. Әлеге гаилә гыйнвар ялларында балалар белән Курчак театрына, Чыршы янына барган. Аннан авылга да кайтып килгәннәр икән. 2023 елга планнар корылган. Җиң сызганып, эшлисе генә калды дип уртаклаштылар. Сүзне Рәфина белән Рәзилгә тапшырабыз. Һәм Team TV Production командасы белән төшерелгән клипларын тәкъдим итәбез. Зәңгәр күк чәчкәгә ошаттым күзләрең, колакта яңгырый ярату сүзләрең. Мәхәббәт ярына кайт диеп чакырам, җилләргә ияреп барымны артымнан, елларның агышын ашарга юрама, кайт әйдә соң түгел сылама. Мәхәббәт ярына чакырам, җилләргә ияреп барымны артымнан, елларның агышын ашарга юрама, кайт әйдә әлегә соң түгел сылама. Кайт әйдә кайт, мәхәббәт ярына. Син дә кайт күңелем, гел сине сагына. Назлы җылыңны саклый бит кочагым, дөрләтик бергәләп мәхәббәт учагым. Мәхәббәт ярына кайт диеп чакырам, җилләргә ияреп барымны артымнан, елларның агышын ашарга юрама, кайт әйдә соң түгел сылама. Мәхәббәт ярына кайт диеп чакырам, җилләргә ияреп барымны артымнан, Елларның агышын ашарга юрама, кайт әйдә соң түгел сылама. Мәхәббәт ярына кайт диеп чакырам, җилләргә ияреп барымны артымнан, елларның агышын ашарга юрама, кайт әйдә әлегә соң түгел сылама. Телевизор караучыларыбызны тизрәк тапшыруның партнеры булган Сочи стоматологиясы белән таныштырасым килә. Материаллары югары сыйфатлы, бәяләре дә тешләми. Чуйков урамы 27А, Сибир тракты 23 адреслары буенча урнашкан. Телефоннары 216 57 25.
Сочи стоматологиясына рәхим итегіз, һәм елмайып күліп яшәгіз. Музыкаль қаймақ хит парадына әйләнеп қайтсақ, сізні бик яхшы жыр көтә. Қаршалығыз. Yaşlığım isemede uzalığan yollarım Jillerde şavlagan, durgayı sayrağan Benne ul minimde karılarım Uzamane yaşlanır, uylanır, dağınır Uzmışa balkıval, dağınır Uşağım, yaşlığın balgan küp adaşı Bu zamane yaşlanır, uylanır, dağınır Uzımışa baldı bal, dağınır Yaşında yaşlarga, giderge, gizemine Bir rıza tügür şul barıdır Min sezeni sağındım Gürlettik yaşlıkının uğramın Yaşlıkta uzalığın yürekte yazılığın Jırların üzdürüp uzadımın O zaman yaşlanır, uylanır, dağınır Uzmışa balkaval, dağınır Yaşında yaşlarga, giderge, gizemine Min rıza tügür şul barıdır Yaşında yaşlarga, giderge, gizemine Min rıza tügür şul barıdır Min rıza tügür şul barıdır Ике 2023 ел ол Гүлнара Тимиржанова елы екен. Чөнки Гүлнара куян елында туган. Куяннар алар бик йомшак, бик акыллы, ләкин ашуын китерсәләр, озын аяклары белән тибеп төшерергә мөмкиннәр. Сак булыгыз дип кисәтә җырчы. Монда сүз куян турында бармаганны аңлагансыздыр. Гыйнвар аеның яртысын ял итеп үткәрергә, ай азагында яңа клип та төшерергә исәпли Гүлнара. Әлегә Тимиржанованың хит парадта катнашкан җырын тыңлап үтик. Һәр кешенең була үз яры
Әлігіні TMTV телеканалым қабызып қойышыларыны сәлемлейм. Сіз музыкал қаймақ хит парадын қарайсыз. Олға таба давам етіп, Шираттағы резидент Динара Сәйітбатталовыны қаршы алабыз. Динара ғинвар айында клип түсіруге ойлай. Әбілай башқа ашығыш планнар әліге көрінмейді ол. Қоян елында туған Динараға оңышылар тілейбіз, һәм клибін біргелеп қарайбыз. Сағышларға салма өзіңіне, язмыш шулай ғымыр язған екен, сабыр ет сені бұл төзімілі. Елама сені балам, мен кеткештім, язмышларына бір қорғанма. Мен көклерден сені көріп тұрам, ялғыз қалдым деп ойлама. Yazmışlarını bir qırğanma. Мен көклерден сені көріп тұрам, ялғыз қалдым деп ойлама. Елама сен балам, мен кеткештін, ауыр болыр сен асығылма. Сен де мен адыға оқып тұрсаң, менің хәлләр яқшы болырла. Ертең көктер өзіңе келіп, желлер болып тәрес қоғырман. Балаларым сау сәлемет дейір, мен жаныма дауа табырман. Sabır bul sen, тұрмышыңны қара алға бар. Янәшәңдә синең туганнарың, сүйгән ярың булыр сиңа бар. Мин күкләрдән сиңа бәхет теләп, төшләреңә килеп керермен. Авырлыклар сиңа тидермичә, янәшәңдә саклап йөрермен. Мин күкләрдән сиңа бәхет теләп, төшләреңә килеп керермен. Авырлыклар сиңа тидермичә, янәшәңдә саклап йөрермен. Авырлыклар сиңа тидермичә, янәшәңдә саклап Музыкал қоймақның келесі қатнашушысы Илнар Сайфиев. Бұл елда ол әлбәттә ижат итерге, яңа жырлар яздырып, клиплар түсірерге ойлай. Достар, ұзақламай болашақ тағын бір мөһим шара турында да сізге айтып өтем. 19 февральда Сәйдәш мәдәният йортында 3-ші балалар премиясын тапшыру тантанасы узачак. Традиция бойынша статуэткалар татар телевидениесында бірінші музыкаль чарт нәтижелері бойынша TMTV телеканалы эфирында атна сайын шыға тұрған балалар һәм яш үсмерләр клипларының хит парадында қатнашқан яш талантларға тапшырылачак. Тантанада лауреатлар белән бергә милли татар һәм башкорт шоу-бизнесының иң яқты популяр йолдызлары чыгыш ясый. Без дәвам итәбез һәм сүзне Илнар Сайфиевка тапшырабыз. Игътибар экранга.
Яшисілер келе шындай рахат Yoqtan gına jırlap ala көңіл Bir qayşanda işitmegen мұңы Жаным білен тыям жырлайым бүгін Bu dünyada sen varlığın bilmegenmen Мәхәббәтні bu бәхітіні көрмегенмен Қояш екен зәңгер көкте сілмеген бит Сейілута біздің жанға өрмеген бит Bu dünyada sen varlığın bilmegenmen Мәхәббәтні bu бәхітіні көрмегенмен Қояш екен зәңгер көкте сілмеген бит Сейілута біздің жанға өрмеген бит Біздің yollar uzun uzak әлі Жырланмаған жырлар жаным толы Яшисілер келе шындай рахат Еңе көйіп ғымрым ойы Bu dünyada sen varlığın bilmegenmen Мәхәббәтні bu бәхітіні көрмегенмен Қояш екен зәңгер көкте сілмеген бит Сейілута біздің жанға өрмеген бит Bu dünyada sen varlığın bilmegenmen Мәхәббәтні bu бәхітіні көрмегенмен Қояш екен зәңгер көкте сілмеген бит Сейілута біздің жанға өрмеген бит Bu dünyada sen varlığın bilmegenmen Мәхәббәтні bu бәхітіні көрмегенмен Қояш екен зәңгер көкте сілмеген бит Сейілута біздің жанға өрмеген бит Bu dünyada sen varlığın bilmegenmen Мәхәббәтні bu бәхітіні көрмегенмен Қояш екен зәңгер көкте сілмеген бит Сейілута біздің жанға өрмеген бит Сейілута біздің жанға өрмеген бит Музыкаль қоймақ хит парадының 3-ші орын иесі Руслан Трапезников. Жыршы яңа елға Дубайға барырға кеңеш ите. Чөнки анда башка илләр белән чагыштырганда зур масштаблы чаралар күбрәк була икән. Яңа ел ялларында Руслан нишли дисезме? Ул барлык туганнары белән дә күрешеп чыга. Куян елында туган жырчыга бу ел һичшиксез уңышлы булыр дигән өметтә Руслан Трапезниковның клибын куеп җибәрәбез. Bek motor sening rəsəm İstəlik idi mindən Yoxqa şıqdım min kübmən Əzlədim Hələ aşıqdan əzədən Jillərgə uçdum ikən İstəlirin yox irgən Hadaşma jillərdə Adaşma jillərdə
Дуслар, сезне тапшырубызның партнеры булган Сочи стоматологиясы белән сөендерергә ашыгабыз. Кулай бәядән, сыйфатлы материаллар. Чуйков урамы 27А, Сибир тракты 23 адресы буенча урнашкан. Телефоннары 216-57-25. Сочи стоматологиясы белән елмайып яшагыз. Ә хәзер Фирдус Тимаевны каршы алабыз. Team TV Production командасы белән төшергән иҗат җимешләрен карап үтик. Min bitsine ızak gözlerim, şeksiz ufuklardan gittim almay gözlerim. Min bitsine gittim küptenden, yoldaşım bularsan dedim durmuş küpkemede. Min bitsine izli bir yaratam, ismini güngelimden kinde yangratam. Min bitsine izli bir yaratam, ismini güngelimden kinde yangratam. Sokmaklar ikev atlagan, bәхетле буладыр җирдә сөю саклаган. Безнең барыр юлыбызды бәхет капласын, гашык ярлар безнең кебек парлы атласын. Мин бит сине эзлеп яратам, исемеңне күңелемнән көндә яңратам. Мин бит сине эзлеп яратам, исемеңне күңелемнән көндә яңратам. Tarmışlarına nurlu ite suyu segadet. İnkişlik his bu şikanda ihlas mehbet. Yarada bilgenler için buttırmış raket. Min bitsine izlip yaratam, isminle güngelimden kinde yagratam. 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 Үзең теләгән социаль шелтәргә языл. Эксклюзив яңалыкларны беренчеләрдән булып бел. Яңа чыккан тапшыруларны да карарга онытма. Музыкаль каймак хит парадының югары баскычына менеп җитәбез. Тагын бер резидентыбыз белән танышасы калды. Ул җиңүченең исемен берничә минуттан белербез. Ә хәзер барлык катнашучыларны искә алыйк. Yılda şılay bizge kilau
Язларға юрама Қайтайдасың түгел зылама Uzmanı yaşlanır, uylanır, doğanır. Uzmışa balkıval, doğanır. Yaşında yaşlarga, giderge girsemine, min riza tügür şul barıdır. Yaratasın, yaratamın, süyülemin, hem süyemin. Merhamet uşağım birge, yangır yıklagin gümürge. Seni balam men ketkeştim, yazmışlarına börük qorganma. Min köklerden seni görüp duram, yalğız qaldım diye buylama. Bu dünyada sen varlığın bilmegenmen, mehabetni bu bəxtini көрмәгәнмен. Кояш икән зәңгәр күктә сөлмәгән бит, сөю уда безнең җанга үлмәгән бит. Илләрдә Адашма җилләрдә Җил долыда ирмәләрдә Адашма, адашма Mini bit seni izlep yaratam. İsminle günlerimden günde yaratam. Mini bit seni izlep yaratam. İsminle günlerimden günde yaratam. Hey! Жырчы Ринат Тыйның бу елга планнары зурдан. Олдан сөйләргә яратмыйм, эшем белән күрсәтәчәкмен ди ул. Башкаларга барлык борчыган сорауларны, авырлыкларны читкә куеп, рәхәтләнеп ял итеп калырга киңәш итә. Музыкаль каймак хит парадының бу атна җиңүчесен дә игълан итәр вакыт җитте. Әлбәттә ул Ринат Тый. Аның җырының сүзләренә игътибар итегез әле. Һәм Team TV Production командасы белән төшергән клибын да рәхим итеп карагыз. Ай кояш йолдызлы тормышың Карага күмелсә кинәттән Үзеңдә аңламас әрнүең Чайпалып түгелсә йөрәктән Югалма, югалтма үзеңне Кан саркып торса яратам Син җиргә яшәргә килгәнсең Алга бар, артыңа карама Югалма, югалтма үзеңне Кан саркып торса яратам Син җиргә яшәргә килгәнсең Алга бар, артыңа карама Исемең җаныңны тапларлык Нахакка төрсәләр бер вакыт Язмышның бу кереле уяның Булмаса һич кенә туктатып Югалма, югалтма үзеңне Кан саркып торса яратам Син җиргә яшәргә килгәнсең Алга бар, артыңа карама
сендерге ең соңғы сулышын алғанда күш ал сен үміттен үреліп бары тек жоғалма жоғалтма өзіңді қорқып тұрса ярата сен жерге ешерге келгенсің алға бар артыңа қарама жоғалтма өзіңді қорқып тұрса ярата сен жерге ешерге келгенсің алға бар артыңа қарама алға бар артыңа қарама Шулай итеп, музыкаль қаймақ хит парадының бұл елінің бірінші шығарылышына нәтижелер ясадық. Әр жыршы өз лайықлы орнын алды. Қазір собылашыр мезгіллері де келіп жетті. Сіздің білән мен Зүлфат Зиннуров болдым. Келесі ұшырашуларға қадар. Исән сау болайық!